Сиңа ничә яшь? 8. 8 яшь. Һәм син? Ясмина Файзрахманова. Илнарова. Син? Рәхмәт. Рәхмәт тулы җавабың өчен. Син мәктәпне яратасыңмы? Юк. Иң яраткан фәнең, Ясмина, нинди? Физкультура. Анда әйтәләр, стоять анда смирно, мен стою, а тегестеләр алар уйныйлар анда. Математика. Бар. Әйләнә-тирә дөньяны өйрәнү. Мин яратам әйләнә-тирә дөньяны. Ә сезнең класста бармы тәртипсез балалар? Бар. Аларны нишәтәләр? Дневникка замечанияларны язалар. Әйсә без һаман мәктәптә яшәп. Чөнки безнең бүгенге тема мәктәп. Хайваннар турында мен хайваннан күбрәк сөйлим. Кем булачаксың? Укытучы либо больницач. Син операция ясаячаксыңмы? Юк. Теш. Иң зур хайван нинди алайса? Фил. Синең хәзер иң яраткан уенчыгың беләсеңме нәрсә? Каләм, дәфтәр, китап булырга тиеш. Мәтәйен. Аны белән ярым уйнарга. Иң кечкенә хайван? Хайдам. Кырмыска. Ашарга пешерә беләсеңме? Юк. Пешерә беләм. Мәктәп директоры булсаң, син нишләр идең? Хотя бы футбольное поле итәм. И бер горка. Ашханада мин бөтен нәрсәне бесплатно итәм. Мин бөтен әйттем, бөтен баланы куып чыга, бөтен балалар укучылар булсыннар, а укытучылар балалар булсыннар. Иренсеннәр. Дөрес. Ремонт. Сезнең мәктәптә ремонт юкмы әллә? Юк. Мин бөтен президент булам. Яңа правиласын. Стоп бөтен җирдә, бөтен Татарстанның Татарстан Республикасының районнарда, Апасларда, Бик тауларда, Сарманада, Ширмешәннәрдә, Нурлатларда, Бавылда, Урысуда, тагын Бавылда, Бөгелмәләрдә, Зеленодольскта, Саба калды, Саба. Сабада һәм Кумара, Арча, Теләше, Балтач, Яршаллы, Әтне районнарны аларда ашап бетерделәр. Тавык фермасы һәм страуслар фермасы һәм павлиннарныкы. Хәзер туган тел. Туган тел, матур тел, әткәмен кемнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, атлыгым кайгыр минем. И туган тел, и матур тел, әткәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы.